Рәмзия Валиева, Коръән юлы. Әлхәм сүрәсеннән башка Коръәне без ачылмас. Намазың да дөрес булмас, Фатихасыз эш уңмас. Беләсезме, Коръәнебез туры юлны күрсәтә. Аллаһ Раббыбыз безләрне яман эштән кисәтә. Нечкәрсен күңелләребез, укып сүрә аятлар, бушка гомер уздырганчы, дугаларыңны ятла. Аллаһка тәсбих әйтик, күңелләргә нур салсын, оҗмах бирер һәр кемгә дә изге амәлләр кылсаң. Борынгы бабайларыбыз Мәккәгә җәяү барган, гомер буе барсак иде, туры хак юлдан Аллаһ. Алтын, көмеш, энҗе, мәрҗән кызыктырыр дөньяда. Аллаһны зикр итсен, астыңла җомгада. Әби бабайлар рухына дуга кылсын кулыбыз. Шәригатьне өйрәнегез, изгеләрдән булып.